Хәдистә, әгәр Аллаһы Тәгалә гаиләгә игелек тели икән, ул аларны бер-берсенә карата игелекле мөнәсәбәт белән фатихалый диелгән. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта нәкъ менә шундый игелекле, бер-берсенә ихтирамлы, игътибарлы гаилә, җырлы, моңлы гаилә Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунакларыбыз. Азат, Алсу, менә шушы җылы мөнәсәбәтләрегезнең, гаилә мөнәсәбәтләрегезнең серләрен ачыгыз әле безгә дә. Сез шундый үрнәк гаилә булып күренәсез экраннардан. Бу чыннан да шулаймы? Нәрсә әйтәсе килә, бу сорауга җавапны беренчедән без гапади гаилә дип әйтәсе килә инде. Теге телевизордан күргәч бит инде кеше гаилә дип теге карыйлар. Ничек бар тормышта без шулай башка гаиләләр кебек тә шулай яшибез дип әйтәсе килә, шулай ашыйбыз, шулай йоклыйбыз. Нәрсә әйтик, иң беренчедән безне эш якынайтадыр, тагын да якынайтадыр, тагын да теге аңлашучанлык барлыкка китерәдер. Чөнки безнең эштә дә аңлашмыйча эшләп булмый. Эштә аңлаганда гына гаиләдә дә аңлый башлыйсың. Шуңа күрә төп сәбәпләрнең берсе шулдыр. Сезнең гаиләне зур бер команда дияргә буламы? Һәм менә шушы командада кем капитан? Капитанга сүз бирик. Димәк, сезнең гаиләдә Алсу капитан. Әйтегез әле, Алсу. Рәхим итегез. Кызыклы итеп әйтте. Безнең гаиләдә син капитан, син анда андай бер юк. Безнең нәрсәдер эшне Азат башкара, ниндер эшне мин башкарам. Безнең шулай бүленгән. Монда аерым менә бу капитан, бу аңа яры йөрүче дигән юк. Иҗатта да шулай ук безнең концерт оештырулар буенча минемездә инде җыр сайлаулар, киемнәр буенча Алсу, программа буенча да Алсу күбрәк ул дип әйтсәк тә ошылмас. Оештырулар, юлга йөрүләр, алары минемездә инде команда буенча. Балалар тәрбияләү, Алсу инде. Балалар икебезнеке дә бит балаларны бергәләп тәрбияләргә тырышабыз инде. Бу бергәләп алар әбиләренә эләгәләр, әбиләре янында булалар. Булай инде буш вакыт булганда балалар гел безнең белән була. Алар әбиләре үзләре Казанга килеп, сезнең фатирда карыйлармы балаларны, әллә инде алар авылга кайтып китәләрме? Җәй көнендә инде авылга кайтып китәләр, кыш көнендә инде кай вакытта әбиләре шәһәргә дә килеп торалар, шәһәр һаваларын суларга. Бик яратып киләләр. Шәһәрегез үзегезгә генә булсын диләр. Әле әйтәсе килә, теге гаиләдә кем баш, теге кем муен дигәндәй, кайбер гаиләдә бит инде кычкырып йөриләр, мин баш, мин муен дип. Чынлыкта киресенчә булып чыга. Кычкырып йөрүчеләр, кайбер хатын-кызлар мин баш дип үзләрен күрсәтмәкче булалар. Бар анда эстрадада, телевизорда бәреп үзләрен күрсәтмәкчеләр. Кайбер ирләр күрсәтмәкче булар үзләрен. Минемчә бу белән без бөтенләй килешмибез. Бу кирәкле нәрсә түгел, шулай. Кирәкле бер түгел, бу араларны бутау, үзеңне өстен күрсәтү, бер-берсен өстен күрсәтмәкче булар. Әгәр дә гаиләгездә берәр нәрсә белән мавыга башласа, әлеге мавыгу башкаларга да күчәме? Менә мәсәлән, соңгы арада без Алсуның дөрес туклану белән мавыгуын беләбез. Бу бөтен гаилә әгъзаларына да күчтеме бу нәрсә? Күчтеме аз? Күчте, бөтен гаиләбез белән дөрес тукланабыз. Бер яктан карасаң, үзеңдә җиңеллек сизәсең икән. Балалар нәрсә ди? Алсу, сездән җавап? Дөресен әйткәндә, менә безнең өйдә шундый тәртип, безнең өйдә холодильникта беркайчанда колбаса, менә шундый әйберләр юк. Мәсәлән, анда Макдональдс кебек шундый җирләрдә безнең балаларга инде ашарга рөхсәт юк. Алар аны үзләре аңлыйлар, бу начар әйбер дип инде. Без инде чиста экологик продуктлар ашарга тырышабыз. Мин үзем әзерләгәч, әлбәттә, алар да миндә кабып карыйм әле, миндә ашап карыйм әле дип шулай башлаганнар. Хәзер бөтенебез гаилә белән шушы дөрес туклануга күчтек. Ул дөрес туклану дигәч нәрсәләр инде анда? Кыздырылганны, тузлаганны ашамаска шулаймы? Һәрбер дөрес туклануга инде кыздырылган ризыклар ярамый, бит көйдерелгән ризыклар барда, бөтен кеше дә белә, медицина буенча да барда пешкән ризыклар, бит боткалар, анда соң смузилар энергия көч бирә. Шундый яшелчә, җиләк җимеш һәм инде яшелчәләр һәм җиләк җимешләр ашап тукланабыз. Итләр ашыйбыз. Итләр ашыйсыз? Ашыйбыз. Юк, бөтен нәрсәне дип әйтсәк тә була инде. Чөнки аның күләме дә бар.
Менә анда бит инде ничәдер калория, сез шуңа кадәр тикшереп барасызмы? Тәк, бүген менә шуны хәтле калория ашадым, бүген инде менә ярамый. Менә бер көнне без аксымнарга бай ризыклар ашыйбыз. Бер көнне без түбән углеводлы ризыклар ашыйбыз. Менә шулай чиратлаштыра башлаганда гына ниндер нәтиҗәсе бар. Һәм инде сәламәтлеккә бик рәхәт. Аны бик тәмле ризыклар. Шуны әйтәбез, менә мин башта уйлаганым, әйтәм. Тозсыз булыр инде бу, майсыз булыр инде дип. Теге морской әйберләр ашарбыз, үләннәр, ниләр анда дип. Хәзер менә брокколи бар бит инде. Брокколи бик яраткан ризыгыма әйләнде. Шулаймы? Бит файдалы да. Әлбәттә, брокколи бик файдалы нәрсә. Ярар, субханалла, балаларыгыз да әлеге режимга күчкәч, бу инде искиткеч. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында бүген кунакта Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алсу, Азат, сез бу сер түгел, үзегезне сез рекламалыйсыз да, сез бик атаклы алып баручылар да әле. Мәҗлесләр алып барасыз. Бу ниндидер бер калыпка салынамы? Мәсәлән, туй икән, туй бер калып буенча, юбилей икән, бер калып буенча, әллә инде һәрбер кешегә сез индивидуаль киләсезме? Һәрбер кешегә индивидуаль киләбез дисәк тә ялгыш булмас, чөнки һәрбер кешенең төрле кунаклары, төрле тормышы, һәрбер кешенең аерым бер язмыш, дип әйтәсе, һәрбер кешене өйрәнеп, без алдан инде киләбез. Бу бәйрәмгә әзерләнеп, аны тunda күбрәк белеп, инде кунаклар белән бөтенесе дә уеннарына кадәр сөйләшәсезме? Менә юк, миңа мондай уен кирәкми, мондай ошамый, мондай инде безнең уйнаганыбыз бар дип, алай дип бәйләнүчеләр бармы? Әллә инде, ой, үзегез карагыз, сез бит инде профессионаллар диләрме? Мәсәлән, безнең шикелле, без сезне үзебезнең туйыбызга чакырганда, Артем белән без шулай дидек. Яра, артык сөйләп тормасагыз да була, инде без сезгә ышанабыз гына дидек. Гадәттә ничек яшьләр? Эшләй тәҗрибә арта, һәм инде эшләй үзебездә без психологларга әйләнеп беттек. Ниндирәк кеше, ниндирәк бәйрәм теләгәнен аның үзе белән сөйләшеп бер-ике сүз аңлашканнан соң билгеләргә була. Шуңа күрә бәйрәмнәр шунлап торып төрле категорияларга бүленә. Туйлар инде алар үзенчә, юбилейлар үзенчә, никах туйлары икенче төрле, бәби шәйләр инде, ансы бөтенләй икенче төрле бәйрәм. Һәрбер бәйрәмнең тематикасы булырга тиеш. Менә бәби шәй дигәннән бу әле ниндидер яңа юнәлеш, миңа калса. Гомумән Татарстанда да, сезнең иҗатта да, сезнең сәнгатьтә дә бу кайсыгызның башына килгән нәрсә бу? Башта чакырдылар да, шуннан кирип киттегезме, әллә инде башта үзегезне шулай дип рекламалый башладыгызмы? Менә бәби шәйләре дә алып бара башладык әле без дип. Эшләмичә берәйбәндә рекламалап булмый бездә. Ул инде билгеле бер юл салып бара дип әйтәсем килә. Башта туйларын үткәрәсең, аннан соң бераздан бәбиләре туа. Сез безнең туйны үткәргән идегез, шундай шаган иде. Кунакларын сезне күрәсе килә, бәби шәйләренә чакыралар. Аннан соң бәби шәйләрендә узарга инде әбиләре, бабалар белән тагын да ныграк аралаша башлап, юбилейларга күчә, аннан соң туганнарга менә шулай bütün нәсел ыруларын белеп бетерәсең, шулай аралаша башлыйсың. Шулай бик якын гаилә дусларына әйләнгән кешеләребез бар. Менә бит, субханалла. Әгәр дә сезне берәр мәҗлесенә алып барырга чакырып, ләкин менә безнең акча ягы сайрак шул дип кисәтсәләр, сез әлеге заказдан баш тартасызмы? Әллә инде эш вакытын кыскартасызмы? Әллә программаны гадиләштерәсезме? Бармы менә шундый ниндидер ташламалар каралганмы? Һәм нәрсә белән бәйле алар? Bu soru деген нәрсе бик кызыклы да инде, уйлап та бирә торган сорау. Җавап бирегез әле, әйдәгез. Әллә баш тартасызмы? Юк, инде без мондый бәягә генә килеп тормыйбыз. Әлегә андый юк сораулар булган юк бая, бәяләр буенча. Бар, андый нишләп булмаска. Чөнки төрле төрле яшәү дәрәҗәләре төрле булган кешеләр килә. Алар һәрберсе дә бәйрәм үткәргә телиләр, әйе, хокуклы. Һәм бөтенесендә чакырасылары килгәч, әлбәттә без якын киләбез. Әйдәгез менә булайрак эшлик. Әйдәгез менә шушы вакыттарга үткәрик. Әйдәгез менә шушындыйрак көнгә күчерик дип инде. Ягъни атна уртасына күчерәсез инде. Без инде үзебезнең эшебез була торып, мәсәлән, шул көнне безгә безнең буш көнгә куючылар бар. Билгеле, сез әгәр дә сез ул көнне инде эшегез бар икән, сез юк дип кенә җавап бирәсез. Ә менә әгәр дә сезнең көнегез буш икән, ләкин алар әйтәләр, менә безнең акчабыз менә шуның хәтлегенә, сез ризамы? Барбар баш теге нәрсә әйтим инде. Нинди дә булса, уртак килеш. Компромисс табырга була инде, әйме? Акчага гына тотынып яшәп булмый бу дөньяда. Бер акча белән яшәп булмый. Акча да кирәк.
Ләкин Гаилә булгач. икенче ягында уйларга кирәк. Гадәттә менә шушы туйлар уздыру күпмегә төшә яшьләргә бүгенге көндә? Әллә алар бик төрлеме? Һәм нәрсәгә карап бәясе үзгәрә? Бу коммерция сыры. О. Ни өчен? Чөнки бүген әйтелгән сүз иртәгә бөтенләй Актуаль булмаска дөрес мөмкин. тә туры килмәскә мөмкин. Һәрбер эшнең аның бәясе бар. Аннан соң инде бик күп ялгышулар бар кеше тарафыннан. Артистлар алардагы менә шулай уйнап җырлап бийләр, үзләренең күңелләрен шушы рухи яктан гына күрәләр дигән. Бу бик ялгыш фикер. Аның да артистның да тормышы бар. Аның да шул башка кешеләр кебек яшисе килә һәм һәрбер кеше үзенең эшләгән өчен бәясен алырга тиеш. Дөрес, һәр эш Бәйләнергә тиеш. түләнергә тиеш. Шул күрә безнең эш көннәре күбесенчә җомга һәм шимбә көннәргә туры килә. Шуңа күрә аның бер калыбы да бар, бер бәясе бар. Инде башка көннәрдә рәхәтләнеп килешергә, бөтенләй килешергә була безнең белән. Аңлашылды. Сезнең эшкә карата аңлашылды. Гомумән туй мәҗлесен алсак, нәрсәгә карап бәя арта? Менә сезнең бит инде үзегезнең бәягез бар. Әгәр дә мин менә саксофон ишетергә телим әле мин ди, менә шәрык биюләре кирәк миңа, мәсәлән, дип әйтәм икән инде. Шуларга карап артамы? Әллә тагын нәрсәләргә карап арта һәм ниндирәк артистларны чакыралар яшьләр? Менә скрипка миңа калса туйларда бик актив хәзерге көннәрдә. Төрлечә әйтергә була. Авыл тирәсендә кешеләр аларга скрипка кирәкми. Аларга нәрсә кирәк? Аларга баян. Баян. Гармон, нашны халыкчан уен кораллары кирәк. Бәя артуга килгәндә инде ул һәрбер бәйрәм статусы бар, һәрбер бәйрәмнең һәрбер кунакның статусы бар. Ул инде залларда үткәрелә. Анда карыйлар. Сез башта шулай сорап куясызмы? Кайда үтәсезме? Юк, мин сез сорагач, статус буенча әйтәм. Бик зур уровеньдә аларның, мәсәлән, әйтәләр алар, менә безнең бюджет шуң хәтлек. Siz bizga mana shunday show yasaysiz. Beyramda. Albatta biz eng birinchi kelgan qonaqlarning, bizning zaказчикларның, bizga keluvchilarning eng birinchi byudjetlarini siraymiz. Siz ko'p byudjetga o'ylaysiz. Shundan chiqib bizning sizga ishlab plan, to'y plani, showlar, nelar, o'yin qurallari, narsalar ularni ko'zikdan qaraymiz. Rayonына, шәһәренә карап бәя үзгәрәме? Әлбәттә. Ераграк булса инде кыйбатрак шулай бит, әле бит юл чыгымнары да сорала. Юк. Нәрсәгә карый? Төбәгенә карап, беренчедән. Бар бай төбәк, бар бик үк бай булмаган төбәк. Шулаймы? Бездә син шундый кызыклы сораулар бирәсең, мондай сорауларга безне бер дә җавап биргән юк иде. Димәк, без беренче, без бик шат, әйдәгез җавап бирегез әле рәхәтләнеп. Кайсы Татарстандагы кайсы районны иң бай район дияргә була? Безнең Әллә бу да коммерция сиреме? Юк, Кайда не пичында байлар. Бик кайда байлар. Ниләр бик матур итеп үткәрәләр, шунлап торып, бүтән көчләрен куеп, шыгырдан яклары менә. Анда бик зур туйлар ая. Анда бер туйда 200 кеше. Булганыбыз бар, мөселман дини туйы булды безнең 500 кешелек. 500 кешелек. Алла. 500 кеше утыра. Пенза өлкәсендә булды ул. Анда бик бер кишле дини авыл бар, зур авыл. Анда булдык. Төрлечә. Син алдан сорап биргән бит инде. Ничәрәк теге саныйсызмы бюджет буенча нәрсәләр дип килешәсезме дип. Һәрбер җир белән аерым безнең килешү, аерым теге уйлау һәрбер кешегә подход. Менә шушы Пенза өлкәсе дидегез. Андагы никах мәҗлесе безнең Татарстанда үткән никах мәҗлесләреннән аерыламы? Анда кыз белән егет бәлки төрле бүлмәдә утырадыр, әллә нәкъ безнеңчә үтәме анда? Йолалар ничектер үзгәрәкме? Безнең Үзгәрә йолалар да бар, шуннан соң килгәндә, мәсәлән, 500 кеше, безнең егетләр бер яктан гына утырган әйме. Güzel zararız bir yaktan otura, ne diye oturuyor yok. Anlaymışsın. Ama birinci şehirde oturup bulabilirim. Şurada bütün anda iri, xatını, tan xatan kız, o xatan kız iri, şurada oturup bula. Ama da şurayarak hem zor bütün
Avılını şoqalar desek de oluşmaz bunda. Bu үйде буламы соң ушундай зор мәжлис? Yok, o yaqtlarda zor помещениялар бар, менә махсус шушы Мәҗлисләр өчен. 500 кеше сыерлык итеп эшләнгән заллар. Без беренче тапкыр килгәч шаккаттык. Неужели бу өстәлләрдә стол булыр микән дип уйлап торган идек. Чынлап торып, баштан да никах булды. Аннан соң инде безгә инде кияү егет әйтеп куйды. Бәйрәмнең уртасына кадәр өлкән кешеләр киткәнчегә кадәр бернинди музыка булырга тиеш түгел. Только сөйләп, матур дип кызыклы итеп Капелланы сөйләп, җырлап. уеннар уйнап, капеллага гына җырлап, менә инструментларны нигәдер кушылырга ярамады. Уен яртысына кадәр ул барыбер бик күңелле үтте, әйбәт, бик җанлы үтте. Аннан соң инде аксакаллар киткәннән соң тагын да дәртлерәк итеп инде уйнап, әлбәттә шушы никах кануннарына туры килә торган итеп үткәрдек. Алсу, сиңа да шундай сорау бирәсе килә. Син Азатның туганнарына нинди мөнәсәбәтле? Әти-әнисенә кем дип дәшәсең? Азатның әти-әниләренә һәм туганнарына бик яхшы мөнәсәбәттә. Алар мине бик каты яраталар. Әти-әни дип дәшәм, апаларына, абыйларына исемнәр белән дәшәм. Мине бик булмасалар да, бик аралашып яшәйбез. Субханалла. Сезгә дә шул ук сорау? Әби бабай Әби бабай минем, Әби бабай. Бик әйбәт Аллашка Әби бабай, кияү дип кенә торалар. Күрәләр, инде интернеттан да карап торалар. Улар эштән кайткан икән, мин эштән кайтканны беләр икән. Кайткачтан кунакка кияү ял итеп алды. Итмиләрдәге һәр вакыт ачык шырай белән каршы алалар. Ярый, субханалла. Алдагы көннәрегездә дә шулай дус тату яшәргә насыйп итсен. Әйдәгез, шушы сәхифәбезгә тукталыйк әле. Әти-әниләргә гаиләдә гомумән нинди мөнәсәбәт булырга тиеш дигән сорау ул минемчә гадәти сорау булырга тиеш түгел. Һәм инде әлхәмдүлилләh мөселман илләрендә андый проблема юк. Аллаһ субханаху ва тааля үзе Коръән Кәримдә, менә әгәр дә игътибар итеп карасак, күп кенә аятларда әти-әниләргә карата булган хөрмәтне, аларга карата булган мөнәсәбәтне югары дәрәҗәгә күрсәткән. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва қада раббука алла таъбуду илля ияһу ва бил валидайни ихсана." Нәрсә дигән сүз? Аллаһ Тәгалә әмер кылды башта үзенә гыйбадат кылырга. Аннан соң ата-аналарыгызга хәерле, игелекле мөнәсәбәттә булыгыз диде. Ягъни үзеннән соң ата-аналарыгызга хәерле мөнәсәбәттә булыгыз дип әйтә. Әгәр дә аларның араларыннан берәрсе картайса, олы яшькә җитсә, аларга уфта дип әйтмәгез диде. Ягъни һәр вакытта да ярдәмдә булыгыз, һәр вакытта да хәерле мөнәсәбәттә булыгыз. Инде кичкенә чакта ана кеше, ата кеше авырлык белән сине үстергән, төн вакытларында йокыларын күрмәгән, бөтен көчен сиңа биргән, инде син үскәннән сине хәтта сөйләшергә дә өйрәткән. Син үскәннән соң шул сөйләшергә өйрәткән ата-анаңа начар сүз әйтергә тиешме? Әлбәттә юк. Хәтта уфта дип тә дәшмәде Аллаһ Тәгалә. Фәла тaqul lahuma ufti. Коръән Кәрим аяты. Уф дигән сүз туйдырдың дигән сүз. Безнең халыкта да ни гаҗәп шундый сүз бар. Уф, Аллаһ дип әйтәләр, астагфируллаһ. Аллаһ Тәгаләгә туйдырдың дип әйтергә телиләрме булар? Әле Аллаһ Тәгаләгә ул тыелган ата-анага Аллаһ Тәгаләгә тыелган нәрсәне Аллаһ Тәгалә ата-анага да әйтергә дә тыйган. Ягъни туйдырдың дип әти-әнигә әйтергә ярамый. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, инде алар олы яшькә җиткән булсалар да, аларга уф дип дәшмәгез һәм аларга дуга кылыгыз ди. Раббирхамһума кама раббаяни сагира. Я Раббым, аларга мәрхәмәтле бул. Алар кичкенә вакытта безгә тәрбия биреп мәрхәмәтле булган кебек дип. Бу Аллаһ Тәгаләнең аятлары. Шуңа күрә андый аятлар бихисап, мәсәлән, Луқман Хаким үзенең балаларына Коръән Кәримдә Луқман сүрәсе аерым килә, үзенең балаларына
Мәсәлән, насихат кылган вакытта әти-әниләрегезгә мәрхәмәтле булыгыз дип насихат әйтә. Чөнки синең әниең bir etaptan ikinci etapка көчеп авырлык күргәнди. Ягъни 9 ай буе ул шушы баланы ерткән авырлык белән тапкан, аннары 2-3 ел буе аны караган, йокламаган, газап күргән дип әйтсәң, дөрес булмас инде әлбәттә. Әмма ләкин барыбер әни кеше бик күп авырлык күрде. Шушы баланы кеше итер өчен. Һәм шушы бала үскәннән соң, әгәр дә безгә шушы бала, біз әти-әни булсак, безгә шушы балабыз нашарлык белән җавап бирә икән, ул бик каты авырлык килә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, ата-ананың ризалыгында Аллаһның ризалыгы диде. Аллаһ Тәгаланың ачуында әти-әнине ачуы диде. Әгәр дә әти-әни ачуланса, Аллаһ Тәгала ачулана безгә. Әгәр дә әти-әни без риза булса, Аллаһ риза була бездән. Без инде күп кенә хадисләрдән беләбез, кайда Аллаһ Тәгаланың Рәсүле Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әнигә һәм әтигә карата булган бик зур урын куйган. Мәсәлән, бер хадистә bir sahabe килеп сорады Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямнан: "Я Расулуллаһ, мен ахакка би хусни сахабати" диде. Минем иң яхшы мөнәсәбәтем кемгә булырга тиеш дип сорау бирде. Гади сорау бит инде. Ул әйтте: "Әниңә" диде. Шуннан соң кемгә дигәч, тагын әниңә диде. Шуннан соң кемгә дигәч, тагын әниңә диде. Шуннан соң кемгә ди? Шуннан соң әтиңә диде. Ягъни әни кеше Аллаһ Тәгаләгә 3 тапкыр якынрак, 3 тапкырга якынрак. Һәм инде хәтта әти белән әни чакырган вакытта беренче әнигә җавап бирергә кирәк ди. Хәтта намазыңны укыган вакытта сөннәт намаз булса, әниң дә сөннәт намазын бозылып, әниң янына барга тиеш ди. Әгәр дә фарыз намазы булса, аны ашыктырып укырга кушкан Пәйгамбәрбез. Чөнки әнинең дәрәҗәсе олы. Бик күп кыссалар, бик күп аятлар, хадислар китерергә була. Мәсәлән, тәрбия мәсьәләсендә дә аерым әйткән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям: "Ас-салаху миналлаһи ва тәрбияту минал абд" дигән. Игеллек Аллаһтан бирелә, тәрбия атадан диде. Ягъни ата кеше гаиләдә тәрбия бирүче, көч иясе, бала атадан куркырга тиеш, хөрмәт куркуы белән. Аңладыгызмы ничек була ул? Ягъни ул аны ярата да, шул вакытта курка. Чөнки ниндидер бер теге нашар гамәл кылып куйса, ул белә әтисеннән эләгәсен, ул аны эшләми, курка әтидән. Шул вакытта әтисе дә аңа әрли башласа яки берәр нәрсә, әйдә улым, хәзер мин сине берәр нәрсә белән анда тотып кыйнап дип әйтмәскә дә мөмкин инде. Кайыш кебек нәрсә кулланган, ул аның белән сукмаса да, ләкин ул эленеп торган. Бала шуңа карап аңлаган иде. Әгәр дә мин берәр нәрсә нашарлык эшләсәм, әти шуның белән мине бер генә шиметеп татырга мөмкин дип. Ягъни курку хисе булырга тиеш балада. Әти баласын ул аны теге авырлык китерәм дип түгел, теге тәрбия йөзеннән генә куркытырга тиеш. Ләкин аның мәхәббәте барыбер көчле. Әтинең баласына карата, әнинең баласына карата булган мәхәббәт бик көчле. Ләкин шул бала киләчәктә җәмгыятебезгә, милләтебезгә, динебезгә, халкыбызга файдалы, игелекле бала булсын дип, алар кай вакытта катырак та була. Кай вакытта йомшаклык та була. Ягъни ике якта да менә бер тигез булырга тиеш. Менә шушылай башлана бала тәрбиясе, һәм бала да ата-анасында булган шушындый мөнәсәбәттә булырга тиеш. Инде килен төшкәч, әлбәттә килен аңа кадәр итагать итәдер иде әти-әнисенә. Әти-әнигә итагать итү ул фарыз. Кияүгә чыкканчы ул әти-әнинең баласы иде. Ул әти-әнисенә итагать кылырга тиешле зат иде. Әмма кияүгә чыккач, тулысынча иренең итагаты астына күчә бу. Һәм ирен ата-аналарына каршы кытыртырга тиеш түгел хатын. Аңладыгызмы? Әгәр дә хатын
үз ирен әти-әнисенә каршы котырта икән, зур гынахлы була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышыннан беләбез, бер кеше хатынын тыңлап, әти-әнисен калдырып китә. Шуның өчен генә ул җәһәннәмле була. Алла сакласын. Шуңа күрә хатын котыртырга тиеш түгел, киресенчә әниеңне хөрмәт ит, әтиеңне хөрмәт ит, һәм үзе дә әти-әнисен хөрмәт итәргә тиеш. Аларга хезмәт итәргә тиеш ул. Һәм аларга хәерле мөнәсәбәттә ничек үз әти-әнине хөрмәт итте, шулай ук үз әти-әниен хөрмәт итәргә тиеш. Иренең әти-әнисен хөрмәт итәргә тиеш. Икесе бер дәрәҗәдә. Тик үз әти-әнисен дә онытмаска тиеш. Аларга да барып, кунак булып, аларга да үзенең хөрмәтен күрсәтеп кайтырга тиеш. Ләкин монда Аллаһ Тәгалә кияүгә чыккач хатын-кызның бердән-бер сорау булачак. Намаздан соң бердән-бер сорау булачак. Ирең синнән ризамы дигән. Әгәр дә хатын-кыздан ире риза икән, теләсәң нинди җәннәтнең теләсәң нинди ишегеннән кирип китә ала хатын-кыз. Риза түгел икән, бер нинди гамәл кабул булмый. Хәтта шундый бер риваятлар бар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисеннән, әгәр дә хатын-кыз иренең ачуын чыгарса, сәбәпсезгә бигрәк тә ачуын чыгарды. Мәсәлән, кайтып килә ир, ашыйсы килә. Ауланас тотына анда дыды килеп мырларга, мәсәлән, нәрсәдә әйтергә. Аңа ошамады, ачуы чыкты. Менә шушы иренең ризалыгын алмыйча, аның бер изгелеге дә, бер намазы да, бер дагасы да кабул булмый. Куркыныч бит. Шуңа күрә ир кеше хатын-кызга карата булса да, хатын-кызга карата ул мәрхәмәтле булырга тиеш. Хәерле мөнәсәбәттә булырга тиеш. Хатын-кыз да һәр вакытта да истә тотарга тиеш. Аның җәннәте аның иренең ризалыгында. Шуңа күрә монда нәтиҗә иренең ризалыгын алыр өчен аның әти-әнисенә дә, иренең әти-әнисенә дә хәерле мөнәсәбәттә булу шарт дип уйлыйм мин. Шулай бит инде. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алсу, Азат, әйтәгез кире гаилә темасына әйләнеп кайтыйк әле. Сезнең хәзер гаилә корганыгызга ничә ел инде? 10 ел булды. Алла бирсә инде быел менә 1 декабрьдә 11 ел булачак. Субханаллах. Балаларыгызга ничә яшь? 2 малай үстерәсез, шулай бит? Анысына 9 яшь, кичесенә 4 яшь. Субханаллах. Ә менә бер-берегезгә ияләшү процессы озак бардымы? Ничек? Тиз ияләшеп киттегезме? 2 аерым гаиләдә, төрле мөхиттә үскән кеше очраша, бергә яши башлый бер мөхиттә. Безнең гаиләдә мөхитләрдә 2 гаиләдә бер тигез дәрәҗәдә мөхиттә яшәдек дисәк тә ялгыш булмас. Ияләшкәндә без күп йөрмәдек бит. Ияләшкәнче 8 ай гына йөрдек, шуңа күрә тора-бара белән бер-беребезне өйрәнеп ияләшәбез. Ничек алай бик тиз генә карарга килдең 8 ай? 8 ай минемчә Җитәрлекме? җитәрлек дип уйлыйм. Анда 7 ел йөрүчеләр бар, 5 ел йөрүчеләр бар. Мин теге Алай кирәк нәрсә түгел. Битереп, кызыгы Туеп бер-береңнән дисеңме? Кызыгы бетеп инде. Без тора-бара өйрәнәбез. Аңлашылды. Ә балаларыгызга нинди тәрбия бирергә тырышасыз? Дини яктан менә ничек, бәлки сез аларны үзегез белән бергә мәчеткә йөртеп барасыздыр, егетләр булгач. Әйтик, вакыт булганда әлбәттә инде безнең гаит бәйрәмнәрендә малайлар баралар, бараларына тырышабыз инде алып барырга. Шуннан соң минем туганнарым, абыйларым да инде намазда, абыем, аның малайлары белән дә алар да бергә аралашып яшиләр. Балаларга мин тәрбия нәрсә әйтим, балага нәрсә телисең инде ул яхшы булсын дип, үзеңнән дә әйбәтрәк булсын дип, тормышлар да матур булсын дип. Синде ифтарга яткан вакытта малайлар белән беренче бисмилла әйтәбез. Өйрәндек кичкенә генә дуга.
Шулды гына әйтмичә йокламыйбыз. Шуны әйтсәң, тәмле төшләр күрәсең. Күрәсез дип инде әйтеп. Алла исемен һәр вакыт әйтәбез. Аллаһ Тәгаләдән менә аны белергә, аны танырга, аннан бераздан куркырга, Тыйлырга. әйе, дөресен әйтәбез. Biz күрмәсәк тә Алла бабай күрә дибез. Субханалла, ярар. Сез үзегез гомумән тормышта җиңел кешеләрме? Тормышка җиңел карыйсызмы? Менә легкий на подъем дигән сүз бар бит русча. Элек без бит инде авылдан килгән кешеләр һәрбер әйберне бөртекләп җыйгач, ул бит җиңел генә килә торган әйбер түгел. Аннан соң инде яши тормышны күрә белә башлагач, аңлый башлагач, тагын да яхшырак итеп инде безнең караш үзгәрде. Без хәзер икебез дә тормышка чынлап турып бик җиңел карыйбыз, легкий на подъем. Уйлыйбыз да эшебезне эшлибез дә. Чөнки иртәгә аны эшләп булмаска да мөмкин. Бик күп әйберләр. Мәсәлән, синең поездың иртәгә бүген төп китергә мөмкин, иртәгә мөмкин булмаска мөмкин. Менә шул әйберләрне. Аннан соң инде менә кемнең күпме яшәшәгән дә белгән юк, бит. Гомер бер генә бирелә, аның кадерен белик дип инде. Яшь чакта менә эшләргә кирәк. Олыгайгач килеп чыкмаска мөмкин дип хәзер уйлый торган кешеләр. Каян килдегез мондый нәтиҗәгә? Берәр югалтулар сәбәп булдымы? Аллаһка шөкер, бүгенге көндә без үзебезне иң бәхетле кешеләргә саныйбыз. Чөнки безнең ике яктан да тәнләребез исән-сау, якыннарыбыз янәшәдә. Ләкин бик күп югалтулар кичергән кешеләр янәшәбездә бар. Шуларның тормышларын уйлыйбыз да, менә шулай шундый нәтиҗәгә килдек яши. Biraz хәзерге вакытта элегрәк менә су дөрес әйтеп китте, авылдан килгәч без чит илләр күрәбез дип. Безнең ул хыялда да юк иде инде. Читкә барган кешеләр ул миллионерлар, миллиардерлар кебек безгә тоела иде. Ул вакытта бигрәк тә инде 10 ел элек укыганда 13 еллар белән инде. Ул вакытта беренче тапкыр без чит илгә алып киткәндә дә әле без вакытта тулай торакта торайбыз. Тулай торактамы, әле квартирама снимать торайбыз инде. Безгә ул әйдәгез киттек дигәчтен, без бераз куркып та калдык. Ничек инде без барырга тиеш, аны без аны барырга тиеш түгел. Безнең әтияннәребез дә андай бергә ияләшмәгән. Алар бөтенләй дөньяга элегрәк сыр заманнан калган битендә икенче төрле караш, иске караш диләр аны инде хәзерге телдә, хәзерге вакытта инде. Алар тик эшләргә, авыл кешесе эшләргә, 5 сигар асырга кирәк, печән кайтырга кирәк бөтенесен. Безнең хәзер менә шул бер бар кайтканнан соң, хәзер соңгы 2 елда бөтенләй дөнья караш үзгәрде. Эшләргә дә шул вакытта да үзеңә ялда итәргә, жәлләмәскә. Чөнки машина алмаштырып, мин җипта җөрим дип, андай бер кирәкми. Торыр урының бар, балаларга урын әзерләсәң, әтинең бурычы битне малайларга инде бигрәк тә. Хәзер без инде ялга да бераз. Чөнки сәламәтлекне ныгыту кирәк. Сәламәтлекне һәр даим ныгытып тору кирәк, шулай бит. Эшләп кенә сизә башлады. Шуннан да эшләгән вакытта эшләп, ял итәргә, ял вакыты җиткәч ял итеп, шулай итеп Аллаһ Тәгаләнең биргәненә шөкер итеп, һәр туартанга куанып яшәргә язсын. Амин шулай. Бүген студиябызга килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Шулай киләчәктә дә тыйнак, матур, бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, кадерләп яшәргә язсын сезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Алсу һәм Азат Фазлыевларга рәхмәт әйтеп, сезгә исән-имин тормышлар теләп саубуллашабыз.